إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله وهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Галәмнәрне юктан бар кылып, безне үзенең күпмегенә санасак да санап бетерә алмаслык сый-хөрмәтләрендә, киң нигъмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең шөкерләребез, мактау һәм улуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте булып килгән. Безгә шушы хак динебезне өйрәткән, безнең өчен иң хәерле үрнәк булган сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Азиз дин кардәшләрем, хөрмәтле иман ияләре, һәрберегезне тақвалыкка чакырам. Аллаһы Тәгаләгә тақва булыгыз. Аның әмерләрен үтәгез. Аның харамнарыннан ерак булыгыз. Аллаһ Тәгалә Куръан-ы Кәримдә әйткән: «Я әйюхәлләзина аману тақуллаха хаққа туқатих ва ла тамутунна илля ва антум муслимун». Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһы Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз. Ягъни, аның әмерләрен тиешенчә үтәгез, харамнарыннан тиешенчә тыелыгыз һәм мөселман булмаган хәлдә Аллаһ хузурына кайтудан, үлүдән сакланыгыз дигән. Газиз кардәшләрем, без сезнең белән барыбызда дөнья сәүдәләрен, дөнья базарларын, дөнья мәшәкатьләрен читкә куеп, Аллаһы Тәгаләнең әмренә буйсынып, Аллаһ йортына килдек. Олуг фарыз җомга намазын башкарырга. Мәчеткә килгән һәрбер мөселман белергә тиеш һәм онытмаска тиеш, ул кем йортына килә. Мәчет ул Аллаһы Тәгаләнең өе, Аллаһы Тәгаләнең йорты. Һәм мәчет бусагасыннан атлап кергән һәрбер кеше ул Аллаһка кунакка керә. Һәм аны мәчеттә кем генә каршы алса да, ул белергә тиеш. Иң беренче аны кем каршы ала? Галәмнәр Раббысы Аллаһ. Үзенең рәхмәте белән, үзенең безне кайгыртуы белән, үзенең юмартлыгы белән, я акрамал акрамин дибез. Әй юмартларның юмарты дибез. Аллаһы Тәгалә һәр кунагын үзе каршы ала. Нур сүрәсенең 36-37 аятларында Аллаһ Тәгалә әйткән: "Фи буютин", мәчетләрдә, Аллаһның йортларында ди, "Азиналлаһу ан турфа ва юзкара фиха исмуху". Аллаһы Тәгалә әмер бирде ди, кушты безгә шушы мәчетләрдә Аллаһының исемен бийекләргә. Без монда ни өчен киләбез? Дөнья бүлешергәме? Кемнеңдер гайбәтен сөйләргәме? Политика, сәясәт сөйләргәме? Юк. Без монда киләбез ана шул бүтән политикалардан, ана шул бүтән дөнья бүлешүләрне калдырып, без киләбез Аллаһны зурларга, Аллаһны бийекләргә. Юсаббиху лаху фиха бил-гудуви вал-асал. Һәм иртәсендә, кичендә ди, Аллаһның исеме аңа тәсбихлар әйтелә ди. Аңа мактау сүзләре, зурлау сүзләре әйтелә ди. Һәм кемнәр бу эшләрне башкаралар? Аллаһ Тәгалә әйтә: "Риҗалун" ди.
Ирләр ди. Ирләр ди. Коръәни Кәримдә Аллаһы Тәгалә ир һәм хатын кыз дигәч, бик күп аятларда «Закарун унса» дип әйтә. Ирләр һәм хатыннар ди. Ләкин күп аятларда «раҗул» дигән сүз килми. Ни өчен? Чөнки теге аятларда сүз бара күбрәк это человек мужского пола. Закар, зукур, самец дигән кебек. Ә монда «риҗалун» ди, Аллаһ Тәгалә әйтә, ирләр ди, мужчины ди. Ул сүзне бөтен җирдә кулланмый Аллаһ. Һәм монда күрсәтә шушы ирләрнең көче, ирләрнең дәрәҗәсе, шулар килеп Аллаһ йортларында Аллаһның исемен күтәрәләр. Иртә кич аңа тәсбихлар әйтәләр ди. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, «Риҗалун ла тулһихим тиҗара ва ла бай'ун ан зикриллаһи ва иқамис салати ва итаиз закати». Бу ирләр ди. Аларның кылган эшләре дә, аларның алып барган сәүдәләре, бизнеслары да аларга кымаучауламый ди. Не мешает им ди. Нәрсә эшләргә? Аллаһыны зикр итәргә, мәчеткә килергә, намаз башкарырга, Аллаһ биргән малдан закат садакасын бирергә кымаучауламый, не мешает им ди, не является преградой для них кылган эшләре ди. Чөнки кирәк вакытта эшләрен алып баралар, кирәк вакытта гыйбадәтләрен кылалар. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, «Яхафуна яуман татaqallabu fihi al-qulub wal-absar» ди. Һәм ул ирләр ди, кыямәт көненнән куркалар ди. Алар Аллаһ хузурына кайтасы көннән куркып торалар ди. Һәм ул көнне ди, кешеләрнең йөрәкләре дә, күзләре дә әйләнеп чыгар ди, куркуларыннан ди. Нур сүрәсе 36-37. Әйе җәмәгать, Аллаһ бу йортларны аның исемен бөекләү, зурлау өчен яратты. Хәтта сөекле пәйгамбәребез вакытында сахабалар белән бер урында утырганда бер бәдәви керә. Кем ул бәдәви? Бар мәдәни, мәдәният сүзе шуннан алынган. Цивилизация, культура. А бар бәдәви, бедуиннар, алар шүлдә яшиләр. Алар шәһәрдәге кагыйдәләрне белмиләр. Һәм кемнеңдер бөтен җире бәдрәф, бөтен җире ризык, тәртип юк. Бер бәдәви килгән шәһәргә, Мәдинә, мәдәният сүзеннән алынган шәһәр сүзе. Һәм бер пишмак күргәндә барып йомышын үтәде. Сахабалар сикереп тордылар, моны кыйнап чыгарыкмы, сугып егыкмы? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, калдырыгыз аны, эшен эшләп бетерсен ди. Әлегә инде мәчетләр мондай булмады, идәннәре булмады, коверлар булмады. Ул 4 яктан стена булды да, күләгә ясаучы түбә, анда ком иде, җир иде. Ул аңламаган аны мәчет икәнен. Кирип йомышын үти. Шундан йомышын үтә бетергәч пәйгамбәрбез әйтә, киләне монда ди. Теге кеше килде, карый тегеләрнең йөзенә, аның инде үтерергә әзер бөтенесе, мәчеттә йомыш үтәгәнгә пәйгамбәребезнең йөзенә карый. Шуннан соң әйтә, беләсеңме ди, Аллаһ мәчетләрне ди, моның өчен бирмәде бит ди. Бу бәдрәф түгел ди. Мәчет ул Аллаһны зурлау өчен, Аллаһны бөекләү өчен бирелде ди. Шуңа күрә менә бу сүздән дә аңлыйбыз. Монда Аллаһның исеме зикр ителә. Монда Аллаһның исеме бөекләнә һәм Аллаһ Тәгалә шуның өчен безне чакырды мәчетләр салырга. Шуның өчен безне чакырды мәчетләр төзергә. Һәм Аллаһ Тәгалә мәчеткә урынны да үзе сайлый. Ул урынны бирдертүче җитәкчесен дә бирә. Аның эзләүче бабайын башкасын да таба. Һәм шушы мәчетне төзер өчен ул бит һавадан мәчет төшеп утырмый. Аны җирдән балчык алып, кирпич ясарга кирәк, бетоны кирәк, башкасы акчасы кирәк. Аллаһы Тәгалә үзе билгели. Менә бу бәндәм бу мәчетне салачак. Менә бу бәндәм салачак дип, Аллаһ үз йортына подрядчигында, заказчик, инвестор башкасында, архитекторында үзе сайлый. Шуңа күрә җәмәгать, кесәмдә акчам булды да, мин дә мәчет салам әле дигән кеше ул ялгыша. Син дә мәчет салырсың, Аллаһ Тәгалә теләсә.
Безнең бар шундый кешеләр, алар булган акчаларына рәхәтләнеп, берне түгел, 10 мәчеттә бәлки сала алалардыр. Ләкин Аллаһ аларның шушы кесәләренә салган акчаларының бер тиенен дә мәчеткә чыгартмый. Чөнки его деньги, и он сам недостоин этого. Ләкин ул акчаны аңа тоттыра ул һәрбер диңгез сайын йорт сала, һәрбер океан сайын вилла сала, аннан соң кемдер талап ала, тагын нәрсә саташып бетә, ул үлгәч балалары сугышып бетә. Ләкин Аллаһ юлына бирдертмей. Ул аны казинога барып калдыра, мәчетте калдырып кайта. Ләкин Аллаһ Тәгалә изге юлга чыгартмаса, ул аны чыгартмый. Шуңа күрә мин теләдем дә мәчет салдым әле. Бу дөрес сүз түгел. Аллаһ Тәгалә мине сайлады. Шушы изге эштә. Аллаһка минем шөкерләрем булсын, мактауларым булсын дип без Аллаһны зурлыйбыз. Тәүбә сүрәсе 18-нче аят. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Иннама я'муру масаҗидаллаһи ман амана биллаһи вал яумил ахир ва aqama as-салата ва ата az-заката ва лам яхша иллаллаһ." Аллаһның йортларын терелтерләр ди. Карагыз, төзерләр дә дими. Терелтерләр ди. Будут оживлять ди. Ул юк иде, менә ул бар. Ул хезмәт итми иде, менә ул хезмәт итә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Аллаһның йортларын, мәчетләрне терелтерләр ди. Яшәтерләр ди. Кемнәр? Кем Аллаһка иман китерде? Кем ахирәткә иман китерде? Мин бит әле бу дөнья гына түгел. Бүген Аллаһ миңа көч бирде. Аллаһ миңа ризык бирде. Аллаһ миңа мөмкинлек бирде. Кыямәт көнендә Аллаһ каршына кайтачакмын. Һәм шушы Аллаһ биргән белән нәрсә эшләдем, мин бит җавап тотачакмын дип, ул ахирәткә ышанырга тиеш. Шуңа күрә Аллаһка иман китерде, ахирәткә иман китерде. Кемнәр намазларын торгыздылар ди. Намаз укыдылар, закатларын бирделәр, һәм Аллаһтан башка бер кемнән дә курыкмадылар ди. Менә шушы кешеләр мәчетне торгызырлар, шушы кешеләр мәчетне терелтерләр ди. Фa'аса улаика ан якуну минал мухтадин ди. Һәм бәлки шушы кешеләр ди туры юлдан баручылар булырлар ди. Тәүбә сүрәсе 18-нче аят. Менә бу аятта ихтибар итсәгез, Аллаһ Тәгалә мәчет төзи, мәчет бина кыла дими. Я'мур, гомер сүзеннән алынган. Гомер гарәп сүзе. Тереклек, яшәеш дигән сүз. Аллаһ Тәгалә әйтә, мәчетләрне яшәтерләр ди. Терелтерләр ди. Кемнәр? Ягъни мәчетләрне терелтү, аларны булдыру. Үзләренең көчләрен, вакытларын, сәламәтлекләрен, акчаларын кызганмыйча ул мәчетләрне төзү, ул манараларны күтәрү, ләкин аяттагы терелтү дигән сүзнең мәгънәсе киңрәк. Ни өчен? Чөнки мәчетне төзү генә җитми. Мәчет төзү, мәчетне ачу, булды төзедек, бабайлар, кардәшләр, булды ачтык, эш бетте. Юк, эш башланды. Сәүдәгәр әгәр дә ул зур кибет сала икән, һәм ул кибет булды, төзелде, эш бетте дип әйтә икән, ул кибетнең аңа выручкасы, файдасы булмый. Налогы киләчәк, коммунальный услугасы киләчәк, проверяющий киләчәк, расход, чыгым, доход булмаячак. Шуңа күрә мәчетебез ачылды, мәчетебез төзелде. Без хәзер шушы мәчетне яшәтергә тиеш. Менә шушы аятта әйтелгәнчә, аларның кылган эшләре дә, сәүдәләре дә киртә булып тормый. Не являются преградой. Аларга нишләргә? Шушы мәчетләрне терелтергә, шушында намазлар укырга, кирәк вакытта закатларын бирергә дип Аллаһ Тәгалә бу аятта мәчетне төзүчеләрне генә әйтмәде. Без мәчетләрне терелтүче булырга тиешбез барыбыз да. Кемгәдер Аллаһ тормышында биргән мәчет төзергә, кемгәдер юк. Ләкин син
Шушы мәчет төзүчеләргә догаңны кылып, кил мәчеткә, кил намазга, кил азанга, кил дәрескә, һәм син дә шушы аятка керерсең. Син дә мәчетне, иншалла, терелтүче булырсың. Шуңа күрә җәмәгать мәчетләр ачылып, әгәр дә аның гомере, аның яшәеше дәвам итмәсә, анда 5 вакыт азаннар, 5 намазлары укылмаса, ул мәчетләр терелтелгәннән соң мәеткә әйләнәчәкләр. Аларның нуры бетәчәк, аларның бәрәкәте бетәчәк. Шуңа күрә без сезнең белән бергәләп ул мәчетләрне, бу мәчетне яшәтергә тиешбез. Айша радиллаһу анха әйтүенчә, Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям кешеләрнең өйләре булган һәр җирдә безгә мәчетләр төзегез дип әйтте ди. Шуңа күрә кешеләр яши икән монда, мөселманнар, димәк ул урында мәчет булырга тиеш. Аларга намазга, җәмәгатькә йөрергә. Шулай ук ул мәчетләрне чистартып торыгыз дип әйтте ди. Мәчетләрдә чиста булырга тиеш ди. Ул мәчетләрне хушландырып торыгыз ди. Хушландыру, ягъни ул мәчеттә ниндидер күңелсез исләр аңкып торырга тиеш түгел. Ул мәчеттә хуш булырга тиеш. Ис килгән кешеләргә рәхәт булырга тиеш диде. Бу Абу Дауд Тирмизи риваятендә. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһның йортына кунакка йөргән кеше кыямәттә Аллаһның күршесе булачак. Аллаһ һәр мөселман бәндәсенә шундый бүләк бирә. Кем бу дөньяда аның йортында һәр даим кунак булса, аның бәрәкәт табыны янына җыелса, кыямәт көнендә Аллаһы Тәгалә аны эзләячәк. Анас ибн Малик тапшыра, бу сахих хадистә килә. Кыямәт көне җиткәч, Аллаһы Тәгалә эндәшер ди. Кая минем күршеләрем дип әйтер ди. 2 тапкыр. Кая минем күршеләрем, где мои соседи? Кая минем күршеләрем дип әйтер ди. Фәрештәләр аңламый калырлар ди, һәм сорарлар ди: "Я Аллаһ, кемне китерик синең каршыңа? Кемсең синең күршең булыр?" дип сорарлар ди. Шуннан соң Аллаһ әйтер ди: "Әйнә уммарул масаҗид" дип әйтер ди. Кая мәчетләрне яшәтүчеләр? Кая алар мәчетләрне терелтүчеләр? Ягъни минем күршеләрем ди. Шуңа күрә Асия ире шүлгә салып, як-якка тарттырып үтергәндә дуга кылды. Асияның дугасы нинди Коръәндә? "Я Раббым, миңа җәннәттә йорт сал, синең күршеңдә" диде. Шуңа күрә кем бу дөньяда Аллаһ йортын терелтсә, Аллаһ кыямәттә аны эзләячәк. Кая минем күршем дип. Һәм фәрештәләр мәчетләрне терелтүчеләрне китерәчәкләр, иншалла. Шуңа күрә җәмәгать, бу Аллаһның рәхмәте булып тора. Һәм әйткәнебезчә, Аллаһка кунакка килгән бәндәсен Аллаһы Тәгалә беренче чиратта үзе каршы ала. Имам Табарани риваятында килә, Сәлман радиллаһу анху сөйли, Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте ди: "Кайсы гына мөселман ди, күркәм рәвештә тәһарәт алып мәчеткә чыкса ди, ул Аллаһны зиярат итүче булыр ди." Зиярат дигән сүз татар телендә каберстан, ләкин ул дөрес түгел. Зиярат посещение дигән сүз. Мәсәлән, мин бер кардәшне хәлен белсәм, мин аны зиярат иттем була. Шуңа күрә кешеләр каберләргә йөргәнгә күрә зиярат дип кушканнар. Ә зияра ул посещение. Кем ди Аллаһ йортына тәһарәт алып килсә, без кунакка ничек киләбез? Кунакка чакырсалар, юнабыз. Лапаста тирес түккәннән соң, тиресләнгән шалбар белән китми бит инде кеше кунакка. Матур итеп киенәбез, тәһарәт алабыз. Пәйгамбәрбез әйтте, кем тәһарәтен алып Аллаһ йортына килсә ди, ул Аллаһны зиярат итүче була ди. Һәм аның хакы ди хуҗа каршында. У него есть право перед хозяином дома ди. А кто хозяин дома? Имам мы? Yok, Аллаһ. Аның хакы ди, его право перед хозяином ди, чтобы хозяин проявил к нему
почтение и свою щедрость. Аллах аңа үзенең юмартлыгын насип итә. Аллах аның гынахларын кечерә, дугаларын кабул итә. Һәр адым сайын бер адым савап, бер адым гынах бетә. Бер адым савап, бер адым гынах бетә. Һәм башка бик күп бүләкләр белән Аллах үзенең кунакларын каршылар. Шуңа күрә җәмәгать, уйлап карагыз әле. Тахиятул масҗид, намаз приветствие мечети дип әйтәбез. Шулаймы? Мөселман кешесе әгәр тыелган вакыт булмаса, ул нишли? Ул керәдә 2 рикагать мәчет намаз укый. Һәм бу нәрсә дип атала? Тахиятул масҗид, приветствие мечети. Мечеть не надо приветствовать. Мы приветствуем хозяина этого дома. Менә син кешенең өенә кергәч нәрсә дисең? لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تسلموا حتى تستأذنوا وتسلموا على أهلها دي. Кеше өенә керсәң кирмә ди. Рөхсәт сорамыйчы һәм сәлам бирмичә ди. Бер җиргә кирдеңме? Сәлам бир. Исәнләшергә өйрән. Мәчеткә кирдеңме? Ни өчен 2 рикагать намаз? Чөнки син мәчетнең хуҗасына сәлам бирәсең. Шуңа күрә Аллах юмарт хуҗа, бүләген дә, башкасын да сиңа үзе насыйп итә. Дорогие братья, сегодня мы говорим о том, что все мы здесь, в доме Аллаха, мы гости. И щедрейший хозяин дома, он сам нас встречает. Мы в гостях у него, и он сам готовит для нас самые лучшие, не сомневайтесь даже, подарки. Но также все мы, дорогие братья, имеем огромное счастье и честь быть служителями этого дома. Все мы с вами служители этого великого дома. Не важно, кем мы здесь служим. Да, кто-то здесь имам выступает перед вами. Кто-то здесь охраняет безопасность. Кто-то отвечает за электричество, кто-то за вентиляцию, кто-то за свет. Кто-то ухаживает за цветами, кто-то за газоном, кто-то убирается после нас. Но важно то, что все мы здесь служители. И Аллах только знает, кто получит больше награды. Имам, вставая на минбар, или же тот, кто берет тряпку, швабру и убирается за нами. Мы не знаем, кто получит больше. Поэтому имам Бухари и Муслим, мы находим там хадис. Когда во время пророка у него в мечети служил человек, он был темнокожим, но в некоторых хадисах говорится, что это была женщина, а где-то говорится, что это был мужчина. Неважно. И пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, всегда видел, что этот человек убирался в мечети. Но как-то раз он потерял его из виду. Он приходил, смотрел, его нет, или ее нет. Потом он обратился к сподвижникам и спросил, а где тот человек, который убирается в мечети? И ему сказали, так он же умер. Умер. И пророк сказал, а почему вы мне не сказали? Почему я за него джиназу не прочитал? И тогда им совестно стало. Они сказали, я Расуль-Аллах, ты был в поездке, ты был где-то. Он не самый значительный человек. Поэтому мы уж решили тебя не беспокоить. И он сказал, покажите мне его могилу. Или ее могилу. И сказали, могила там. Он бросил все и пошел на кладбище. И все за ним пошли. Он подошел к этой могиле, сказал Аллаху Акбар и прочитал за него джиназа намаз. Хотя уже все, давно уже джиназа прочитали, давно похоронен. Он сказал, молитва пророка – это милость Аллаха для него или для нее, неважно. Поэтому этим самым пророк показал, что бы ты здесь ни делал, в этом доме, если ты служишь этому дому, то самый лучший подарок тебе будет от Аллаха. И Аллах сам знает, кого, как и чем одарить. Дорогие братья, вот сегодня нас здесь более 1000 человек. Если подумать, это огромная семья. Это огромная семья, которая имеет огромный потенциал. Это огромный потенциал. Мы с вами сегодня имеем сотни тысяч возможностей. Мы имеем сотни умений, жизненного опыта. У нас десятки, может быть, сотни профессий. Тут нет, каких только специальностей нет. Да? И пусть каждый член этой семьи
служитель этого дома задаст себе вопрос, что он может привнести, не принести, а привнести в этот дом Аллаха от себя. Если кто-нибудь думает, что вот взрослые наши уважаемые абылар, меценаты, они нам построили эту мечеть, и все, они взяли полностью эту мечеть, возьмут сейчас на обеспечение, нам ни за что не надо думать, ничего не надо делать, пускай они все содержат, вы ошибаетесь. Да, дорогие братья, мы с ними каждый раз встречаемся, общаемся, и мы знаем, что они готовы дальше служить этому дому. Но вот вопрос, а что будем делать мы? Если все они за нас сделают, а где мы заработаем награду и милость Аллаха, если у нас все заберут? В конце 19-го, начале 20-х веков у нашей нации, у нашей уммы был отец. Его звали Ахмедбай Хусаинов. За свою жизнь он построил около 100 мечетей и мадресе. Последние годы он провел в Казани, Казанской губернии. И, как Риза Фахруддин пишет про него, он успел построить около 25 мечетей. И каждой мечетью он сам искал, выбирал имама, он работал с ними. И как-то раз молодой имам пришел к нему на прием. И у него был целый список нужд мечети. Вот, бой, ты нам построил, давай вот надо решить. И он начал зачитывать список, что ему нужно, прямо этот список есть. Он начал читать. У нас есть мечеть, бай, спасибо вам, но у нас нет забора. Надо бы нам забор сделать. У нас нет штор на окнах. Нам бы еще шторы купить, заказать. Потом у нас вот в этих комнатах, бай, Ахмедбай, у нас еще ковров нет и так далее, и так далее. Ахмедбай, он был очень мудрым. Он терпеливо выслушал молодого имама, а потом сказал ему, знаешь, говорит, вот я сижу и думаю, если я это все сделаю за вас, я вот боюсь, переживаю, а вам какая-то награда останется. Поэтому, имам, собери мужчин в твоем приходе, купите доски и сделайте себе забор. Собери всех женщин, пусть они не только Коран читают в твоей мечети, пусть они вам ковры соткут, пусть они вам шторы сошьют. А если я все за вас сделаю, я боюсь, вам ничего не останется. И вот так он его выпроводил и сказал, работай сам. Поэтому, дорогие братья, мы должны собрать воедино вот эту нашу семью, нашу армию. Каждый, я не говорю сейчас, кто из вас там много денег зарабатывает. Нет, среди нас есть очень хорошие электрики, есть хорошие сантехники. Среди нас есть люди, которым можно дать газонокосилку, он может помочь садовнику. Среди нас есть опайки женщины, которые влюблены в цветы. Давайте, вот вам 77 соток земли. Давайте мы с вами создадим здесь прекрасный сад. Или же сможем сберечь тот сад, который нам передали. У нас огромный потенциал. Давайте каждый из вас, я не говорю день и ночь, бросайте все дела и служите дому. Я не говорю дому, домам Аллаха. У нас 80 мечетей только в Казани. Давайте вот электрик задаст себе вопрос, сколько не дней, а часов в неделю я могу отдать на пути Аллаха. Да, мы у него не просим денег, но мы ему говорим, вот давайте час-два часа в неделю он себе запишет, я должен работать на пути Аллаха. И будем думать, как мы его будем использовать. Может быть, мы ему дадим список нуждающихся, бабушек, дедушек, вдов, сирот, которым нужно краны поменять, унитаз поменять. Унитаз мы им сами дадим. Пусть он только поменяет. Это будет работа на пути Аллаха. Электрик, пусть он розетки поменяет где-то. Мы ему дадим. У нас 80 мечетей. У нас такой потенциал, дорогие братья. Эти 100 мечетей мы можем спокойно. Я сейчас не говорю, вы поймите меня, я не говорю про эту мечеть. Я говорю про все мечети. Это мы должны. Не от государства ждать. Мы должны все это делать. Мы этим должны заниматься. Что у нас, государство или какие-то меценаты всю награду заберут? Нет, мы должны. Поэтому даже таксисты, меня таксист спрашивает, а как я могу на пути Аллаха работать? Я говорю, брат, вот сделай каждый джумга 2 или 3 выезда ради Аллаха.
Не знаю, договорись с диспетчерами, скажите, вот я не буду получать за 3 поездки. Это будет награда. И человек сядет в твою машину. Может быть, не мусульманин. Скажет, сколько надо? Нет, бисмилля. А я мусульманин, я вот 3 поездки у меня в неделю на пути Аллаха. И Аллах тебе еще больше даст. Если это ты юрист, подойди, скажи, Хазрат, вот дай мне нуждающихся людей, я раз в неделю могу принять одного ради Аллаха. Если ты врач, стоматолог или еще кто-то, скажи, бисмилля, я готов пожертвовать одним протезом или там одним ремонтом зубов в месяц, ну сколько может. И вы увидите, баракат Аллаха, милость Аллаха придет. Поэтому, дорогие братья, каждый должен служить. Каждый должен задать себе вопрос, как я заработаю милость Аллаха. А если мы что-либо делаем ради Аллаха, вы не переживайте. Вы не сомневайтесь, Аллах ни перед кем никогда в долгу не останется. Аллах каждому даст сполна. И у него наград и милости хватит всем. Абу Хурайра, радиаллаху анху, айткан, кім Аллах йортына келіп, бір шәм қабызып кетсе де, Абу Хурайра вақытында лампочкалар юк еді, мәчеттә шәмнәр яна иде. Кім үйіннән шәм алып келіп, мәчеттә қабызып қойса да, шушы шәмнең уты янып біткәнче, аның гөнаһлары кечерелер ди. Бүген безгә шәм кирәкми, безгә бүген кыйыдан суык алып кайтырга кирәкми. Ләкин безгә бүген мәчетебезне тутырга һәм башка хәерле эшләребезне эшләргә кирәк. Аллаһ безгә ярдәм итсен, җәмәгать. Әйдәгез, бергәләп шушы эшләребезне башкарыйк. Аллаһ Тәгалә күрерсез, араларыбызны да якынайтыр. Эш берләштерә ул һәм безгә бәрәкәтен дә бирер иншаллаһ.